әле үзегезгә. Танышыйм әле. Ох, малай. Монда, понял? Күрмим, но китәм. Вот. Сез үзегез генәме? Яңгыз түгел, хатыныгыз белән, әйме? Ничә ел бергә гомер итәсез? 10 ел. Ну, алкышлар сезгә. Но безне уздыра алмыйсыз әле. Әйе. Менә матур сүзләр әйтеп яшисезме бүгенге көндә дә? Бик күп. Нинди ул? Яратам йөрәгемне. Да что син? Сез ничек яратасыз, мин дә шулай яратам. Алдамыйсың да? Кая әле синең хатын? Нәлә, дөрес әйтәме? Правда, да? Җок, ди арттан берсе, сине беләләр, что ли, монда? Карале сине, җок, диләр арттан. Ай, Аллам. Сугышмагыз, все нормально. Рәхмәт. Хәзер, хәзер, 5 секунд. Ага. Так, олылар, олылар бармы безнең? Ох, монда мыеклы абыем утыра. Барып танышыйм әле, исәнмесез. Ничек хәлләрегез? Юк, юк, тормагыз, нишләп? Утырып торыгыз. Мин басып торам, мин өйрәнгән шулай. Утырып торыгыз, утырыгыз. Ага, рәхмәт, Аллага шөкер. Исемегез ничек? Ахмәт. Ахмәт абый, ничә ел бергә гомер итәсез? 33. Кит әле. 33. Даже. Менә без 12 ел яшибез, Әхмәт абый, әйме? Ну, безнең год за два бара, за вредность. Иртә, төш, кич, аш та, төш тә, без гел бергә. Шуңа күрә, ну, сезне уздырып булмый. Менә сорыйм әле, Әхмәт абый, матур сүзләр әйтеп яшисезме? Иногда. Подожди. Кайчан була ул иногда? Минем коням бик яхшы иде, мәрхүм, ул жбакта булсын. Ул әйтә, кияшта да пятнышкалары бар. Подожди, син әйтергә хочешь, что бу кояшның пятнышкасы бар, что ли? Мондый кояшның пятносы булмый инде ул. Туктале, менә нинди ул иногда дидең? Кайчакта була ул иногда? Ну бит иш яланда настроение яхшы булмый. Ярар, аңладым мин сине. Менә Борайда бер абыйга барып төшеп бәйләнгән идем шулай, әйме. Мәйтәм, абый, ничек хәлләр? Әйбәт менә. Сез ничек, мәйтәм, матур сүзләр әйтеп яшисезме дигән, беләсезме нәрсә ди миңа? Мин ди, сөйләп тормыйм ди, движениелап кына күрсәтәм ди. Так что, если что, движениелап күрсәтәм. Помогает. Ах, монда тәҗрибәле кешеләр уталар карап тора. Исәнмесез, абый. Ничек хәлләрегез? Исемегез? Шамил. Шамил абый. Сезнең хатыныгыздыр бит? Аллага шөкер. А то тегендә хатының кая дигәч, әнә анда диләр. Шуңа сез бергә утыргансыз икән, ничә ел бергә гомер итәсез? Менә октябрьдә 35 булды. Кит әле, 35. Алкышлар сезгә. Ну, тәҗрибәле кешеләр җыелган монда, карап торам. Әле Наил абый белән Халидә апаның 30 ел бергә яшәгәннәренә менә котлап китәм әле хәзер. Менә матур сүзләр әйтеп яшисезме, Шамил абый? Ну, вакыты белән була. Слушай, нинди вакытта ул? Картаясың инде, картайгач сүзләр онытыла бит. Ә син шулай онытылып китәсең, да? Туктале. Нишләп син онытыласың? Туктале. Онытылам диде. Оныклар инде бар күп. Ә, оныклар күп. Әйтеп торырга кирәкми дип уйлыйсың инде, әйме? Вакыт булмый инде бер әйтергә. Ә сез бергә яшисезме соң вообще? Е, бергә яшәгәч вакыт буладыр инде ул. Ә төнлә? Йоклыйбыз. Шамил абый булмады синең. Ну, йоклыйсың инде, бәтәш, без дә йоклыйбыз инде, әйдә. Юк, абый, исәнмесез. Танышып кына китәм. Ничек хәлләр? Исемегез? Гаяр. Райан абый, сез ничә ел бергә гомер итәсез? 35. Онытылып киттең дә, даже санаган да юк. 35 ди. Матур сүзләр әйтеп яшисезме? Әйткәлибез шулай. Слушай, ничек яшисез сез монда мәскәүлеләр? Кайчан гына әйткәлисез ул шулай? Кайчан шулай? Юк, инде төнлә тәгел, причем тут? Туктале, причем мин төнлә дидем, что ли? Туктале, нишлисең соң син? Төнлә димәдем бит. Вообще, кайчанрак ул дип сорарга иде, син нәрсә тагын төнлә ди? Картайгач тәмле ашлар куйган да инде өстәлгә. Тәмле пешерергә тырыш инде, ешрак итеп, яме, пожалуйста, обязательно. Так что, матур сүзләрне шәрләп тормагыз, яме, кызларга. Если что, кызлар, мин ВКонтакте бар, миңа языгыз, сразу разберемся. Так, киттек. Алкышлагыз бер-берегезне. Әй, яратам да инде.